senmisiz göz nurlarım menim? Selam dostlarım. Ana jıyılışı bitkenler kütüp oturalar. Deveri bizge bugün nerse söyler iken, nerse ko'rsatar iken. Ey, yumşaqbayım. Bilesizmi nenilerim? Mine soңғы vaqtda Qozon şehrinden bizge şoqtigina ko'shtanesh topshiruvni deb ko'shtaneshlar kela boshladi bitadi. Şulaymi? Bugün nenilerim? Bizge Qozon shahrining 208 bolalar bog'chasidan kelgan ko'shtaneshni sizga taqdim etmoqchi bo'lamiz. Eydagizlar, rahmatlarimizni aytib, motor ko'ngillar, yaxshi kayflar bilan qoraylik shu ko'shtaneshni. Qoraymiz do'stlarimiz. Aydagiz jıyılışı bu tarafiz rahatlanib qoraymiz. Burun zamanda yaşagan Emine isimli xotin. Anın bulğandı 3 kızı, ılı kızı Medine isimli bulğan, ortançı kızı Meryem isimli, kişi kızı Aysulu isimli bulğan. Enileri kichkinadan kızlarına beshik jırları jırlap o'stirgan. Kızlarının tamoqlari to'q, islari butun bo'lsin deb kuni tuni ishlagan. Mine kızlar o'sib de jetganlar. Bir ortli kuyovga da chiqqanlar. Eng birinchi bo'lib uli qizi Madina kuyovga chiqqan. Ondan so'ng o'rtanchi qizi Maryam kuyovga chiqqan. Eng so'ngidan Aysulu da kuyovga chiqqan. Mana bir yil o'tdi. Yo'q. 2 yil o'tdi. Yo'q. 3 yil o'tdi. Emine opa og'riy boshlaydi. Uyan şunda o'xshab shapqon, o'rtanchi qizi Maryam yashagan yurtga tabat ketib borgan.
Шулай демәйді, оға қыз шында күрмә күшкә әйләнгән. Сиген достым, килші хәләрімні білші. Исәмі мені достым хәләрің нисі? Исәмі тиген достым, башкаларың бик олырда. Кызарыны дәрші, ярар хәзірді сәрмін басырма. Деген шунда ук чыгып чапкан, кеше кызы Айсылу яшәгән йортка таба китеп барган. Исәмі сылу достым хәләрің нисі? Исәмі тиген достым, әйбәт рәхмәт. Әнеңнең хәле бик авыр, нибір барып келмесе. Әни авырмыны, рәхмәт тиген достым. Хәзер барып киләм. Айсылу шунда бөтен эшләрен калдырып, шунда ук әнисе яшәгән йортка таба чыгып чапкан. Әнигә минем кадерем, син минем җимешем. Идән кызым, рәхмәт балам. Ә бу вакытта олы һәм уртанчы кызлары үзләренең хаталарын аңлап, кире кызларга әйләнгәннәр, әниләрен туган көн белән котларга дип килгәннәр. Әни, син бүген гафу. Ярар, кызларым, мин сезне гафу итәм. Әниләрегезнең кадерен белегез. Ана хакы бик олы. Аларга күпме генә яхшылык эшләсәгез дә, аларга булган бурычларыгызны кайтарып бетерә алмассыз. Тәүфиклы, михербанлы, игелекле булыгыз. Әниләрегезне бер кашан да рәнҗетмәгез. О, дәвәнием! Рәхмәт инде сиңа. Шундый безгә матур күчтәнешләр күрсәтәсең. Йомшак калган рәхмәтне миңа түгел. Дусларыбыздан Менә килгән. шушы матур итеп 208-нче балалар бакчасына йөрүче нәниләребезгә әйтергә кирәк. Әйе, алар чын артистлар дәвәнием. Әйе. Шул хәтле матур итеп уйныйлар. Беләсезме, нәниләрем? Без инде сезгә бар тик алга таба уңышлар гына теләп калабыз. Әйе. Менә шушы матур тапшыруларга сезнең дә матур тапшыруларыгыз бигрәк тә ем истәп җибәрде бит әле. Шулай. Эй, йомшак каем. Инде аларның Уйнагач аларның үзләренә дә рәхәт булып китә. үзләренә дә рәхәт, әти-әниләренә дә шатлык, әби-бабайларына да шатлык. Һәм инде безне безгә дә. караучы дусларыбыз белән бергә барыбызга да бик күңелле, бик зур шатлык китерәләр. Ай, дәвәнием! Инде шуның хәтле рәхәт булды бүген. Хәтта сау булашмыйча табыр күчтәнеш балалардан килгән күчтәнеш карыйсым килә. Ай-һай, тәмле нәрсә, яхшы нәрсә күп булмый, ул йомшак каем. шулай Шуңа дисеңме? күрә, алдагы очрашуларны көтеп, нәниләребезгә, безгә шул хәтле матур итеп, ихластан уйнап, күчтәнешләр җибәргән өчен бик зур рәхмәт әйтик. Аларга тагы да уңышлар булсын, һәм инде шатлыклы, хәерле көннәр булып, алардан тагы шундый матурдан матур күчтәнешләр алып торырга язсын. Ярыймы? Шулай булсын дәвәнием. Инде матур итеп сау булашыйк. Сау булыгыз, күз нурларым.